Мен ауылда қалдым, шына бұл күш олар үшін. Мен ауылда ерте білен балаларыны онға білімге еретем. Ішірге, тортырға ерамейді, һәм киш білен пішен ташырға тұру келеді, һәм шулық балалармен бірге біледі, жибір әрбіз. Я просто русский. Урыс. Моржа. Андрей Улы. Рустам, сен балбитады теге досына Владислав. Шуның ғайлесінде по-любому салы бар. Сұрады шуннан. Мәне мен ол. Мені де теге крешін болайы түгіл. Шанмасаңыз, вот вам крест. Һәм инде ничек итеп мин татар телен өйрәндем дип уйлыйсыз сез. Безнең Бәдрәфтә бер генә китап бар иде авылда. Татарчалы, русчалы переводчик инде. Һәм инде минем татар теле белү дәрәҗәсе буенча сез инде аңлагансыздыр, мин тот еще засранец. Һәм инде мин бит авылда туып үскән. Авылда татарларның шундый свойствосы бар, что алар менә күршеләр синнән яхшырак эшләргә тырышалар. Без бер вакытны гараж салып куйдык, мощный шәп, кирпичтән гараж, алар 2 этажлы гараж ясап куйдылар. Все, шәбрә генә. Машиналары юк, 2 этажлы гаражлары бар. Без бер машина алдык, алар 2 яңа машина алдылар. Все, шәбрә безнең күршеләр дәйме. Без малны суйганык, алар бөтен җәнлекне суйып бетерделәр. Безнең странный авыл инде, безнең ашта бер утырып чыккан әби йөридер яшьләргә, ул ашларда тәмәкеләшеп йөри. Бер хәбәр чыкты, татар телен кире кайтардылар. Дөресме теге программага? Мәктәпләр обязательно татар телен укыту. Дөрес, дип уйлыйм мин, Яндекста татарча запрос язарга була. Нормально. ВКонтактеда татар теле бар. Тоже әйбәт. Нишәп менә порно сайтта кергән. Мин порно хаб бар, английский, был русский, татарча юк. Нишәп мыскыл итәләр. Бәлки алар уйлыйлар да теге тәрҗемәсе сложный була дип инде. Юк, мин берничә секцияны перевел, короче, ничек була инде. Например, анда бит төрле бар, под категориялар, подразделлар. Женатый кишимы. Короче, например, кунилингус. Татар теленә тәрҗемә итәбез, кыстыбый. Или, например, групповуха яратасың икән. Сабантуй. Фистинг, пул булгау. Или менә кемдер ярата БДСМ, көтү. Менә инцест бар анда шундый категория. Троюродный белән. Мулатки, башкорт кызлары. Сәмсіз, менің исемім Йылдыз. Қазір көбөйсәң сыйыр исеме диясіздер деймі? Yok, мен өпкәләнем, шыннан да біздің ауылда өзіміздің де исеміміз сыйырның исеме Йылдыз еді. Мен шындай креатив ойлада өстім. Мен әлі біздің ашарға шақырай деймі? Теге сыйыр шағам, мен шағам. Шылай тұрып бір тоғарақтан аша өстім енді. Біләсіз, мен ойлада үшінші қыз, менің мәтті ғұмыр бойы малай тілеген. Мен малай болып тұрмаған, ол менға үш етіп сыйыр исеме қошқан. Мен татфакта оқыдым. Һәм татфакта анда биклік шундай яхшы, шундай тәрбиялі қызлар оқыдым. Бізде татфакта мәктәптә инде практика бар. Мен sizga булган хәлне сөйләйм дус кызларым белән. Булар мәктәптә практика узганнар да инде кайтырга автобус остановкасына чыкканнар, монда егетләр килеп туктаганнар. Работаете дип сорыйлар инде. Нет, практикуемся дип әйтәләр. Шуннан соң әйтеге булар чыгып киткәннәр инде. Без шуннан соң карыйбыз диме, бер кызның теге айфоны барлыкка килде анда. Теге ял итәргә йөри башлады. Шуннан соң мин бер подружка тутты, инде проститутка булды инде тоже. Именно айфон бит инде. Прикольно. Шуннан соң гына белдек инде, теге кыз кредитка алган икән аны. Мен вообще бит булды инде проститутка. Біләсіз мен шу хаттықна татар қызыйма, менің қар вақыт менің жилек жиясым келе. Мен хәтті иракларын алай тіләме, менің жилек жиясы келген шекілі. Менің қыш кешлерінде, менің диспені шешіп атам да иденге, менің жия башлы.